Исәнмесез. Нәрсә ул милли тормыш? Сәер сорау. Ләкин аны бирергә туры килә, чөнки без милли тормыш турында сөйләргә тырышабыз, кулланабыз бу терминны. Ләкин аны аңлау һәм аңлату җиңел түгел. Ул ничек чагыла матбугатта, радиода, телевидениедә. Мәсәлән, бәрәңгене татар кешесе җыеп базарга алып чыкса, ул милли тормышмы? Ул бит аның кесәсенә дә тәэсир итә. Аның яшәү рәвеше дә ватаным Татарстанда шундый картошка сатам, кемгә кирәк дип әйтелә. Шул ук ватаным Татарстанда Төмәнәк алга карап яши дигән язма бар. Туймазы районының Төмәнәк авылында яшьләрнең сәләт лагере кебек үк алга дигән лагерь ачылган. 7нче биттә үзем тапкан мал түгел дигән мәкалә бар. Кеше машинасында йөрү күпмегә төшә. Бу нинди? Милли тормышмы? Бу автомобиль, бу яшәү рәвеше. Һәм бу турыда татарча сөйләнә. Бары тик тел аша, әңгәмә аша гына монда милли тормышка тәэсире бар. Калганы аның урысмы, чуашмы ул машинада йөри, алманмы, айырмасы юк. Ләкин татарча бу турыда сөйләгәч, димәк безнең тел мөхитебезгә тәэсир итә. Татарстанның 100 еллыгы уңаеннан Сәйдәш турында язма бар. Ул атала үлгәч карап карарбыз. Ни өчен алай икәнен укыгач белерсез. Сине бер кем дә хәтерләмәячәк үзең үлгәч дигән Сәйдәшевкә. Сәйдәш ул вакытта әйдәгез үлгәч күрербез әле. Мине хәтерләрме дип әйткәннәр. Сәйдәшне хәтерлибез. Кайда туган ул? Әлбәттә Казанда дип санала, ләкин Өрбә авылында Биектауның аның әтисе туганлыгы турында һәм аның балачак үткәнлеге турында әйткәннәр. Һәм анда музей да бар. Үзешчән музей булса да, аның һәйкәл дә бар. Шул турыда язма. Бу милли тормышмы? Әйе, бу музыка тормышы, бу тарих тормышы. Театр турында да 18нче биттә язма бар. Театрдагы хәтәр яңалыклар, кызыклы экспериментлар һәм проблемалар. Шулай итеп, милләткә мөнәсәбәтле язмалар бар. Мәдәни җомга гәзитендә әлбәттә андый мәдәни һәм сәнгатькә бәйле, милләткә бәйле язмалар күп. Бу санда композитор да, адвокат та иде дигән язманы Әгъзәм Фәйзрахманов язган. Композитор Җәүдәт Фәйзи, зур композитор, кызыклы шәхес. Аның турында рәсемнәр нәрсәне күрсәтә? Сибгат Хаким, Усман Әлмиев, Нурбаян, Җәүдәт Фәйзи, Муса Җәлил рәсемнәре. Һәм андагы фактлар. Аның көндәлегендәге сүзләр, бик гыйбрәтле сүзләр. Хәтта аның музыкант гына түгел, адвокатлыгы турында да кызыклы мәгълүмат бар. Хәтта ул бер кешене, Гали Әхмәдуллин дигән кешене якларга тотынган. Аның үз кызы аны судка биргән, мәхкәмәгә биргән. Мине үтерә язды дип. Җәүдәт Фәйзи адвокат буларак аны яклаган. Шунда ки бу аның кызы акылга зәгыйф булган икән. Әгәр дә шундый яклау булмаса, утыртып кына куясылары булган икән Гали Әхмәдуллинны. Ягъни Җәүдәт Фәйзи гади генә язмышлы, гади генә шәхес түгел, ул көчле композитор һәм аның иҗатын, аның биографиясын әлбәттә искә алу файдалы. Кырым татар егете Диләвер Усманов турында аның дусты Рәкаил Зәйдулла язган. Аның юбилей әлбәттә Кырымда яши, үзе Казанда укып киткән кеше. Диләвер Усмановның рәсеме дә, аның шигырьләре турында да әйтелә һәм халык шагыйре исемен алган. Һәм хәзер инде Татарстан халык депутаты Рәкаил Зәйдулла бу турыда әйткән икән. Бу да милли тормышы һәм зур мәдәният, югары сәнгать тормышы. Телевидение тормышы. Абдулла Дубин, атаклы диктор. Аны Мәскәү дикторлары дәрәҗәсендә диләр иде. Һәм аны шактый яшь кенә килеш телевидениедән эштән чыгарганнар. Конкурста аша үтмәдең дип. Чөнки аңа эшендә ниндидер тәгъбәләр булган, аның тәртибенәме, ничектер үзенең иркенрәк тоткан һәм Абдулла Дубинны конкурс аша кисеп төшереп, эшсез калдырганнар. Һәм ничек яшәгәннән соң Абдулла Дубин кайларда эшкә кергән, ничек итеп өйләнгән, эш тапкыр һәм һәр хатыны турында мәгълүмат һәм хезмәттәшләре Ирка Сакаева, телевидение легендасы, Камал Саттарова, татар дикторы, радио һәм телевидение легендасы. Менә шулар белән бергә төшкән рәсемнәр дә бар. Милли тормышмы? Мөнәсәбәте бар, ләкин әлбәттә бу мәдәният тормышы һәм телевидение, радио тормышы. Калининград өлкәсендә яши Гыйрфан Бахтияров. Ул анда барып чыккач, Фатих Кәримне якын итеп, аның яшәгән, һәлак булган урыннары дип шунда яшәргә калган һәм әле дә яши. Еракка барып кара дип атала Әлфия Шәрипованың язмасы. Шулай да милли тормыш дигәндә без милләтнең язмышына тәэсир итә торган
харап итә яки харап булудан коткара торган язмалар, шәхесләр турында әйтер идек. Ул инде менә кешене дару инъекциясе, укол белән аның венасына кертеп, аны терелтү яки канын чистарту юлы белән аңа тәэсир итү, бөтен милләтнең язмышына тәэсир итү гамәлләре була, андый шәхесләр була, андый иҗатлар була, андый каһарманлыклар була. Нинди язмалар соң алар? Милләтнең язмышына укол ясый торган, система була торган, венасына кертеп җибәрергә тиешле һәм һәркемнең тормышына барып җитә торган вакыйгалар. Менә гади генә репортаж безнең газетта бу 30 августта нәрсә бәйрәм иттек. Чыннан да бу бәйрәмнең максаты һәм мәгънәсе, һәм аны кем ничек кабул иткән, һәм кайда ничек үткән, безнең газетның репортажы Фәнзилә Мустафина һәм Рәйдә Нигъмәтҗанова язган менә шул турыда сөйли. Татар халкының гыйбрәтле тарихы, академик Рүзәл Йосыпов. Ул Вахид Имамовның китабы турында мәкалә русча чыккан һәм татарчада чыккан 12 телгә тәрҗемә ителгән татар тарихы турында мәкаләне хәзер мәхкәмәгә биргәннәр. Инде 2 сентябрьдә аны 3 айлык экспертизага яңадан җибәргәннәр. Запрятанная история татар дигән Вахид Имамов китабын яңадан Мәскәүдә экспертиза табып, аннан соң гына хәл итәчәкләр. Экстремизммы бу, сәяси бәхәсме? 90-нчы елда язылган, 90-нчы елларда басылып чыгарылып, күп тиражлар белән таратылган китап. Ул вакыттагы пафос, ул вакыттагы ниндидер хисләр белән язылган китапны хәзер экстремизм билгесе дип һәм аның авторын мәхкәмәдә бастырсаң, ул да әлбәттә милләтебезне харап итә торган, республикабызның язмышына тәэсир итә торган бер гамәл. Рүзәл Йосыпов менә шундый уколны салып, һәм менә шушы Вахид Имамовның вакытында җибәргән уколы турында аңлатмалы мәкалә язган. Ул академик. Әлбәттә, бу китапта кызыбарак кителгән яки ул вакыттагы сәяси бәхәсләрдә булган терминнарда, сүзләрдә кулланыла. Ләкин ондагы колониаль сәясәт, Русияның һәм кайбер даирәләрнең татарларга мөнәсәбәте турында дөреслекне тарихтан алганнар, китаплардан алганнар. Һәм аның өчен тарихка да, китапларга да үпкәлисе юк. Менә шул турыда мәкалә бит ярамда менә шулай язылган һәм менә шул язма безнең газеткә бар. Әйтик, русчада языла кай вакытта. Менә Звезда Поволжьеда состояние дигән яки каршы тору, угрыда каршы тору турында Рәшит Әхмәтов язган бит. 1480 елда шунда каршы торганнан соң иге биткән татар-монголларны без җиңгәнбез дигән инициатива белән Калуга губернаторы чыга һәм шуны бөтен Россия күләмендәге бәйрәм итәргә телиләр. Менә шуңа аңлатмасын бирә Рәшит Әхмәтов. Һәм шул ук газетта академик Индус Таһировның Кырым тарихы турында әйтелгән. Кызык бит, 1871 елда Шаһин хан, Кырым ханы, үзе хезмәттәшлек итә башлый Русия белән һәм шул чорларда үз теләге белән, әйтергә кирәк, князь Потомкин үгетләп Кырым татарларының зур түрәләрен Екатерина II-гә безне катыштырыгыз әле, кертегез Русияга дигән мөрәҗәгать белән мөрәҗәгать итәргә үгетли. Һәм бу моңа ирешә дә, ягъни 1783 елларда Кырымнар үз теләкләре белән Русияга кергәннәр дияргә шундый вакыйга да бар. Шундый тарихта биде. Белергә кирәк, тарихны белергә кирәк. Кайчан ничек булган? Яки Петр I-ның 1711 елда Полтавада җиңгәннән соң пруд тирәсендә Кырым татарларына һәм османлыларга әсирлеккә эләгеп, аны 3-4 ай буе хатыны алтынга, бриллиантка алмашып кире кайтарганы турында беләсезме? Аны ни өчендер бәйрәм итмиләр. Менә бу вакыйгалар дәүләтнең дә язмышына, татар халкының язмышына да тәэсир итә торган шулай ук дарулы яки агуллы вакыйгаларга бәйле укол инде бу. Ахырда тагы бер газетны күрсәтәм. Ул «Известия Татарстан» дип атала. Әлбәттә милләтче газет түгел. Ул эшкуарлар газеты. Аның беренче битендәге шушы рәсемгә карагыз. Бу балалар кулларынан тарталар. Нинди милләт балалары булар? Казан урамындагы бу скульптурага һәм бер ханым. Ул ханым татармы, бу балалар татармы? Мөһим түгел. Ягъни бу милли тормыш түгел. Бу гомумән тормыш. Ләкин шушы газеттә корпорация Золотая Орда 2 дигән язма бар. Алтын Урда мәмләкәте үзе шундый ничек идара ителгән, анда нинди бизнес булган, анда ничек экзотик товарлар булган,
анда алтын көмешләр сату алулар ничек барган, анда нинди транспорт логистикалары булган. Менә күрәсезме, дәүләтчелек тарихы бу. Алтын Урда ул булачак Россия Федерациясы, булачак Татарстан, булачак безнең халкыбызның дәүләтчелеге. Ягъни менә бу исмәсәм милли тормыш. Һәм моны урыс телендә чыгучы газет Аяз Хәсәнов сезгә рәхмәт һәм сәлам әйтәбез. Менә шулай да була икән. Ягъни милли тормыш турында сирәк булса да язалар, укыйбыз, күрсәтәләр, карыйбыз, ешрак булсын иде мондый хәлләр. Хәзергә сау булыгыз.